Hadis 986 hadis an Huzayfata radhiyallahu anhu marfu'an inna Allah yasna'u kulla sanigin wa san'atahu. Шынныкта Аллах барлыкка китерүчене һәм ул барлыкка китергән нәрсәне барлыкка китерүче. Аңладыгызмы? Аңламадыгызмы? Әйтик, мәсәлән, ниндидер кеше ниндидер машинаны барлыкка китергән. Бу машинаны барлыкка китерүче кем? Дип әйтә кешеләр телендә. Кешеләр әйтәләр, шушы кеше, мәсәлән, ниндидер анда, мәсәлән, Форд Генрих, мәсәлән, Форд машинасын уйлап тапкан, барлыкка китергән дип. Аллах субхана тәала шушы Форд Генрихны барлыкка китерүче һәм ул барлыкка китергән машинаны барлыкка китерүче. Аңладыгызмы? Шуңа күрә Аллах субхана тәала һәрбер барлыкка китерүчене, нәрсәнедер эшләүчене һәм ул эшләгән нәрсәне барлыкка китерүче кем? Бары тик Аллах. Кем? Бары тик Аллах. Шейх әйтә, "Аль-хадису далилун аля анна Аллах азза ва джалла хуа халикул гибада ва халику аъмалахум." Бу хадис нәрсәгә дәлил тора? Аллах субхана тәала һәрбер җан иясен барлыкка китерүче. Һәм бу җан ияләренең гамәлләрен барлыкка китерүче Аллах. Aqwalahum ва аф'алahum, хәтта аларның сүзләрен, хәтта аларның фигыльләрен. Захираха ва батинаха, яшрин булсын ул, ачык булсын ул. Кама кала Аллаху азза ва джал, Аллах субхана тәала Коръанда әйтте: "Валлаху халакакум ва ма тагъмалун." Шундыйда Аллах сезне барлыкка китерүче һәм сез эшләгән нәрсәләрне, сез кылган гамәлләрне барлыкка китерүче. Анна Аллаха инфарада би халкил гибади ва яхлуку аъмалахум. Аллах шундыйда кешеләрне һәм алар бар нәрсәне барлыкка китергәндә үзенә берәр кешене булышы итеп алдымы? Юк, Аллах бер үзе буларның барысына барлыкка китерде. Шундыйда Аллахка бит җиңел. Аллах берәр нәрсәне барлыкка китерәс кисә нәрсә әйтә? Кун фаякун. Бул дип әйтә һәм бу нәрсә шунда ук нәрсә барлыкка килә. Гибада аъмалакум. Гибада ва аъмалакум илля нам. فنسبة العباد وأعمالهم إلى الله نسبة الخلق والعباد وتقدير الأعمالهم. Шуңа күрә барлык кешеләрне, җан ияләрне һәм аларның гамәлләре Аллаһка карата нәрсә? Мәсәлән, кешеләр һәм аларның гамәлләре Аллаһка карата бу нәрсә? Бу Аллаһның барлык мәхлуклары. Бу Аллаһның мәхлуклары. Бик мөһим нәрсә, карагыз. Ва нисбатул аъмали иля ал-гибади нисбату касби ва фи'ли. Ләкин кешеләрнең гамәлләре кешегә карата нәрсә? Бу аларның кәсепләре, аларның эшләгән гамәлләре генә. Фахумул фагилун, һәм бу гамәлләрне кем эшли? Кешеләр эшли бу гамәлләрне. Валлаһу субханаху ва тааля халакахум ва халака. Ләкин бу гамәлләр кем барлыкка китерә? Аллаһ барлыкка китерә. Бу гамәлләрне кылучы кешеләрне кем барлыкка китерә? Аллаһ барлыкка китерә. Ва халафатил таифатул qadariyya ва таифатул һәм шушы тәкъдир мәсьәләсендә бик мөһим. Шушы барлыкка китерү, кешеләрнең гамәлләре мәсьәләсендә мөселман өммәтендә ике адашкан төркем барга килде. Берсе qadariyya, берсе кем? Кем? Җибрия. Беренче адашкан төркем әйтте, qadariylar, алар әйттеләр, нәрсә диделәр? Кешеләр диделәр, шейхнәсләрне укыйбыз. Иннал гибадахум аллазина яхлукуна афгала анфусихим. Ягъни кешеләр диделәр, барлык гамәлләрне үзләре барлыкка китерәләр диделәр. Qadariylar әйттеләр, кешеләр барлык гамәлләрне үзләре барлыкка китерәләр, ягъни Аллаһның монда бернинди катнашы юк. Ягъни кешеләр нәрсә эшләсә дә Аллаһ моны белми.
Allah bilmәгән кешенең нәрсә эшләячәген дип әйтәләр. Allah кеше моны эшләсә, тегене эшләсә, Аллаһның моңа бернинди катнашы юк диделәр. Монысы кемнәр булалар? Кадаритлар. Икенчеләр кемнәр? Җәбритләр. Алар әйттеләр, кешеләрнең агъмәлләре диделәр. Аларның монда бернинди катнашы юк диделәр. Кеше яфрак шикелле. Җил кая очса, шунда оча. Ул бу гамәлне сайламады, аңа бу гамәлне Аллаһ мәҗбүр итте дип әйттеләр. Аллаһ аңа бу мәҗбүр. Димәк, һәм инде мәсәлән, шундый җәбәритләр үзенең хатыны белән бара икән урамда. Мәсәлән, син урамдан барганда, син аның киләсең, хатының башына китереп сугасың берне. Әйтәсең, мин бер нәрсә эшләмәдем. Бу менә кем эшләде? Аллаһ эшләде. Инде киләсең, мәсәлән, бер кешенең акчасын аласың да үз кулың белән. Мин монда гаепле түгел, моны Аллаһ эшләде. Бу бит адашу. Бу дөресме бунын хәл? Юк, әлбәттә, һәм бу да адашкан төркем булды. Шуңа күрә һәм инде безнең өммәтебез, пәйгамбәребезнең юлы, ул нинди дөрес юл, нинди юл? Урта юл. Урта юл. Бу шиккә дә китмәде, теге шиккә дә китмәде. Шуңа күрә алар әйттеләр, иннал фалфагилу фил хакыйкати ва хаза كل شيء كل شر نعم وكل المذهبين لكن нәрсәйтләр дөрес игътикад ничек була? Дөрес игътикад ничек була? Кеше фигыльне, гамәлне үзе эшли. Үзе эшли. Ләкин бу гамәлне кем барлыкка китерә? Аллаһ барлыкка китерә. Ихтияр кемдә? Сайлап алу кешедә. Син үзең сайлыйсың, бу нәрсәне алыргамы, алмаскамы? Монда баргамы, бармаскамы? Син үзең сайлыйсың. Син сайлаганнан соң Аллаһ Субхану тәгалә сиңа булыша. Шуңа күрә, әгәр син нәрсәдер эшләргә теләсәң дәген, Аллаһ Субхану тәгалә моны теләмәсә, син моны булдыра алмыйсың. Ла хаула ва ла кувата илля биллах. Без хәтта Аллаһның булышыннан, Аллаһның ярдәменнән башка бер нәрсәне икенче урынга күчерә алмыйбыз. Бер әйберне икенче урынга күчерә алмыйбыз. Тәкъдир мәсьәләсенә килгәндә, Аллаһ Субхану тәгалә һәрбер кешегә ихтияр биргән. Сайлап алу мөмкинлеге. Ягъни, ләкин кеше бар нәрсәне сайлап ала алмый. Мәсәлән, каята кеше нидер тели, ләкин аны үзенә булдыра алмый. Ягъни нәрсәдер эшләргә тели, ләкин бу нәрсәне эшли алмый. Ни өчен? Ни өчен? Аллаһ Субхану тәгалә һәрбер үзенең мәхлугына бар тик хәерлек кенә тели. Мисал өчен, мәсәлән, син гаиләң белән сөйләшәсең, иртәгә без машинага утырып шундый җиргә барабыз дип. Шундый җиргә барабыз дип. Өйдән генә чыгарга җыендың, чыгарыйсың, машинаның тегермәчләре төшерелгән. Ягъни машинаң ватылган, бара алмыйсың. Ягъни өйдән генә чыгарга җыендың, бер нәрсә булган, ягъни берәнди анда берәсе җыгылып, мәсәлән, аягын сындыра, бара алмыйлар. Каядыр бара, сорыңа кая баралар? Больницага баралар. Ул теләде, ләкин моны эшли алмады. Монда бар тик Аллаһ Субхану тәгалә белә. Кем белә, бәлки син шунда барып, әгәр дә шунда барган булсаң, фаҗигага югылып, бөтенләй һәлак булыр идең. Аллаһ Субхану тәгалә сине шул бәладән саклап калды. Бәлки син шунда барып, юлда ниндидер бурлар, караклар булып, сине талап, синең гаиләңне мәсхәрәләп китерләр иде. Аллаһ Субхану тәгалә сине шуннан саклап калды. Әйтик, мәсәлән, берәр ятим бала. Ятим бала туа, мәсәлән, бер бала туа, ниндидер Аллаһка ышанмаучы кешеләр гаиләсендә. Аллаһка ышанмаучы кешеләр гаиләсендә бала туа, һәм Аллаһ Субхану тәгалә шундый вакыйгалар китереп чыгара, бу баланы әтиәннәр калдырып китәләр. Бу баланы әтиәннәр калдырып китәләр. Шуннан соң бала ләгә, мәсәлән, балалар йортына. Бу аның өчен тыштан караганда бәләме? Кайгымы? Әйе, кайгы тыштан караганда. Ләкин бу балага, мәсәлән, 10 яшь тулгач, шунда килә мөселман гаиләсе һәм бу баланы үзләренә тәрбиягә ала. Һәм шу баланы мөселман булып, Аллаһка гыйбадәт кылучы, Аллаһның яраткан бәндәсе итеп үстерәләр. Бу бала хәерлелекме? Хәерлелек. Шуңа күрә, мисал өчен, бу мәсьәләне аңлар өчен Каһф сүрәсен укыйбыз барыбыз дагы. Хидр
Ниндидер авылга килеп кергәчтен яшь баланы күреп, башын бурып, бу баланы үтерә. Муса алейхиссалам моны күргәннән соң әйтә, син нәрсә эшлисең ди? Бер гөнаһсыз сабыйны үтердеңме ди? Бер гөнаһсыз сабыйны үтердеңме ди? Хидр нәрсә әйтә? Мин аны үземнән эшләмәдем ди. Аллаһ аңа иңдерә нәрсә дип? Бу бала үскәчтен Аллаһка ышанмаучы булырга тиеш була. Һәм бу баланың әти-әнисе Аллаһка ышанучы, Аллаһка гыйбадат кылучы бәндәләр. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля шушы үзенең яраткан бәндәләрен бу баланың әти-әнисен шушы баланың явызлыгыннан коткарыр өчен Хидрга шушы баланы үтәргә әмер итә. Һәм Аллаһ әйтә, һәм без аны диде, шушы баланы башка яхшы изге бала белән, игелекле бала белән алмаштырабыз диде. Алмаштырдык диде. Шуңа күрә Аллаһның тәкъдиренә килгәндә кеше кулыннан килгәнчә сәбәпләрен кылырга тиеш. Гамәлләр кылырга. Аллаһ субхана тааля кешегә ихтияр бирде. Әгәр Аллаһ субхана тааля әгәр кешенең теләге бар икән хәерле гамәлләр кылырга, Аллаһ субхана тааля аңа җиңеләйтәчәк. Әгәр кешенең теләге бар икән начар гамәлләр кылырга, Аллаһ субхана тааля аңа шушы начар гамәлләрне кылуны җиңеләйтәчәк. Һәм яхшы гамәлләргә юлны ябачак. Шуңа күрә һәрбер кешегә ихтияр бирелгән. Шуңа күрә шушы хәтта адашкан төркемнәр кешеләрнең бернинди дә ихтияры юк дип әйтүчләргә, хәтерлисезме, шушы адашкан төркемнең башлыгы, без сезгә мисал китерик. Шушы адашкан төркемнең башлыгы өенә кайтып үзенең хатынын башка ир белән таба. Өенә кайтып үзенең хатынын башка ир белән таба, шунда бу инде хатынын үтерергә җыенгачтын, хатын әйтә, син нәрсә эшлисең ди? Син бит үзең әйттең ди, безнең бернинди ихтиярыбыз юк. Мин моны үзем эшләмәдем, минем ихтиярым юк иде. Моны миңа Аллаһ язган дип әйтә. Бу дөресме? Бу акылга сыямы? Юк, акылга сыймый. Бу адашу, ялгышу һәм шуңа күрә бүгенге көндә инде менә инде нигә гөнаһ кыласың, апа, абый, нигә гөнаһ кыласың дип әйткәчтен, Аллаһ шулай язгандыр дип әйтә. Юк, Аллаһ шулай дип язган да, Аллаһ, әлбәттә, Аллаһ моны сиңа язган. Ни өчен язган моны сиңа Аллаһ? Чөнки Аллаһ белгән синең шушындый гөнаһлы кеше буласыңны, шушындый инде изге гамәлләргә, яхшы гамәлләргә ашкынырга, ашыгырга теләмәвеңне, һәм инде шушы пычрак гамәлләргә, гөнаһларга чумып яшәргә теләвеңне Аллаһ белгән. Һәм инде әлбәттә бу синең тәкъдириңә язган. Ләкин ни өчен язган? Чөнки Аллаһ белгән моны. Чөнки моны Аллаһ белгән. Мисал өчен, шул тәкъдир мәсьәләсенә, мәсәлән, кемдер әйтергә мөмкин, Аллаһ шулай язган, Аллаһ шулай мәҗбүр иткән дип. Мәсәлән, мисал өчен, укытучы мәсәлән бер баласын җибәрә олимпиадага. Олимпиадага җибәрә, иң яхшы укучысын җибәрә, мәсәлән, районга олимпиадага җибәрә. Ниндидер анда ярышуга, математика буенча мәсәлән. Һәм балалар кирип киттеләр класска, экзаменга, һәм шунда укытучыларга, тышта калган укытучыларга балаларга бирәсе заданиеләрне бирәләр. Укытучы карый, беренче, икенче, өченче задание әйтә, так, бу моның беренчесен чишәчәк ди, икенчесен бу моның чишә алмаячак ди. Өченчесен чишәячәк ди. Укучы чыга, беренчесен чишкән, өченчесен чишкән, икенчесен чишә алмаган. Моны укытучы моңа мәҗбүр иткәнме? Юк. Каян белгән ул аны? Чөнки ул аны өйрәтте. Ул баланы өйрәтте, беренче класстан алып, бергә берне куштан башлап, шуннан өйрәтте һәм ул аңа мисаллар чиште һәм ул белә, нәрсә ул аңа өйрәтте, нәрсә ул белә, нәрсә ул белми. Аллаһ субхана тааляның гыйлеме безнең гыйлем шикелле түгел. Ул һәрберебезне, һәрбер нәрсәне эчтән дә, тыштан да нәрсә эшләячәген, ничек буласын барысын да белә. Аллаһ субхана тааля шуңа күрә кешеләрне барлыкка китергәч, аларның тәкъдирләренә язган, бу кеше гөнаһлы була. Бу кеше җәннәткә керә, бу кеше утка керә дип. Бу кеше шулай булачак, бу кеше шулай булачак дип. Каян моны белгән Аллаһ субхана? Аллаһ тааля мәҗбүр иткәнме? Юк, Аллаһ тааля белгән синең шундый вакытта менә синең каршында шундый ике ихтиярың бар иде. Намаз укыргамы, әллә аракы эчәргәме? Син аракы эчүне сайлап алдың, һәм Аллаһ тааля үзенең киң гыйлеме белән билде, шул вакытта синең гөнаһ сайлап аласыңмы? Һәм шуңа күрә Аллаһ субхана шуны синең тәкъдириңә язып куйды. Аңладыгызмы? Һәм бу тәкъдир мәсьәләсе. Шуңа күрә һәм инде без үзебезнең темага кайтабыз. Һәрбер кешенең ихтияры бар. Һәрбер кеше сайлап ала. Ләкин
Biz qay vaqtda nidir saylarga tilibез, lekin buldura almıyoruz. Ni için? Çünkü bu narsada bizde demek hayırlık yok. Demek bu narsada bizge hayırlık yok. Anlıyorsunuz mu? Qay vaqtda mesela sen bilirsen, misal yaş yigit mesela bir xotinga uylanası kela. Yaş yigit bir xotinga, yaş qizga uylanası kela, аңа охшый, барлык сәбәпләрне кыла, ләкин хатын кире кага. Ягъни әти-әниләре бирми. Ягъни башкасы өйләнә алмый. Аллаһ Субхану Тәгалә сине саклап калды бу хатынны. Димәк, сиңа монда хәерле юк. Ягъни киресенчә, бу хатынны Аллаһ Субхану Тәгалә синнән нәрсә саклап калды. Монда бар нәрсәдә хәерлелек. Бар нәрсәдә хәерлелек, шуңа күрә, ләкин без нәрсә хәерлеккә ашкынырга тиешбез. Нинди моңа дәлил булып тора? Кем Коръәннән дәлил китерә? Кеше хәерлелеккә ашкынырга тиеш. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ وَجَنَّةٍ غَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. Аллаһ Субхану Коръәндә әйтә, Аллаһның гафуына һәм җәннәткә ашкыныгыз ди. Димәк нәрсә? Кеше сәбәпләрне кылырга тиеш, ашкынырга тиеш. Һәм Аллаһ Субхану шул вакытта җиңеләтәчәк. Ләкин син сәбәпләр кылып нидер булмаса, инде син бу нәрсәләрне кылгансың, нидер булмаса, димәк бу нәрсә сиңа хәерлек юк. Аллаһ Субхану Тәгалә сине нидәндер саклап калды. Һәм инде шу урында бүген иншаллаһ дәресебезне тәмамларбыз. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.